Беләбез, татар халкында хатын-кызның дәрәҗәсе һәр вакыт югары булган. Тарихтан билгеле, ил башында хатын-кыз булган дәүләтләр бик аз, бармак белән генә санарга була. Татар тарихында андый мисал бар. Казан патшабикәсе Сөембикә дөнья тарихында тирән из калдырган шәхесләрнең берсе. Милләтне берләштереп торучы туган телне юкка гына ана теле дип әйтмиләр. Тормыш шулай корылган. Гаилә милләтнең яшәү нигезе. Ә гаиләнең тук саклаучысы ул хатын-кыз. Мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Нигә дигәндә, хатын-кызлар белән очрашырга гел миңа туры килә. Беренче мәртәбәдә җыелыштык, икенчесенә дә очрашулар булды. Бүген өченче мәртәбә җыелышабыз Казанда. Ләкин максатлары, төп максатлары һаман шул. Әйтик, тел һәм җәмгыять, гаилә, милли хатын-кызлар хәрәкәте, мәдәният, мәгариф мәсьәләләре. Шушы мәсьәләләрне ачыктан-ачык хәл итү, уртага салып сөйләшү һәм киләчәккә бурычлар билгеләү форумның төп максаты. Менә 100 ел элек тә татар хатын-кызлары шушылай Мәскәүләргә, Казаннарга, Уфаларга җыелып, үзләренең курултайларын уздырганнар. Анда да төп мәсьәлә булып тел, милләт, дин проблемасы торган. 100 елдан соң да без менә җыелып, нәкъ шушы мәсьәләләрне күтәрәбез. Тел, дин, милләт. Ягъни татар милләте булганда бу проблемалар булыр инде ул. Моңа әзер булып торырга кирәк һәм бу проблемаларны хәл итүдә үзебездән мөмкин кадәр өлешебезне кертергә кирәк дип уйлыйм. Ак калфакның эшен югарырак дәрәҗәдә, интеллектуаль дәрәҗәдә күрәсем килә. Ягъни рушчук бәйрәмнәре, сибирки бәйрәмнәре, кулъялык чигүләр, алар да ярый. Әмма ләкин ул сәхнә җәмәгать. Ул фольклор, ул чын тормыш түгел инде. Чын тормыш ул менә актарылып ташланган тарих, ул тел өчен, милләт өчен көн сайын көрәш. Ул үзебезнең хукукларыбызны яклау, мәктәпләребез, менә мин асын чын тормыш дип беләм. Сүз башымда әйттем, артыбызда Татарстан тора дип. Ул булай гына форум өчен генә әйтелгән сүз түгел. Төбәбездә Аллаһ тора, артыбызда Татарстан тора, шуны бер качан онытмагыз. Шушы Татарстан өчен моннан 24 ел элек мин ачлык игълан иттем Ирек мәйданында, май айы көннәрендә Татарстанның үз президенты булсын дип. Без президент статусын яулап алдык. Майданнарда ачатып, хатын-кызлар, ир-атлар 20 кешеме, 20 кеше без шушы майданда ачаттык. Татарстан булсын, Татарстанның үз президенты булсын, Татарстан мөстәкыйль булсын, бәхетле булсын дип. Хәзер сүзләр йөри, Татарстанга төрле янаулар йөри, президент статусы кирәк бүген дигән кирәк. Чөнки Татарстан президенты ул бөтен дөнья татарларының президентына әйләнде. Шуны онытмагыз, ул безнеке генә түгел, бөтен дөнья татарларыныкы. Хытайда Казанга кайтам дип килә, Уйгыры да монда килә. Бөтен дөнья Татарстанны таный, яхшы яктан таный. Мин аңа сөенәм. Җитәкчеләр үз эшләрен эшләде. Без үзебезнең эшне эшләдек. Дин кешеләре үз эшне эшләде. Әмма ләкин бер максатка эшләдек. Милләтебезне саклап калу. Менә шушыны билик. Бер-беребезне тирсәк белән итмик. Бер-беребезне күтәрик, Татарстанны саклыйк, бер-беребезне саклыйк һәм киләсе елга дәртләнеп, исән-сау булып, шушында күрешергә насыйп итеп, менә шушы залларда ничек матур утырабыз, җәннәтләрдә дә бергә булырга насыйп итсен.